Расулләхи ва аля саб әҗмәгыйн. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Намаз укуның фазиләте дигән. Гарәп телендә намазның намазның исеме ас-салах дип атала. Моның мәгънәсе дога дип аңлатыла инде. Ягъни дога без Аллаһ Тәгаләдән намазда дога сорыйбыз. Мәсәлән, Аль-Фатиха сүрәсенең башында без Аллаһ Тәгаләне мактыйбыз, биеклибез. Ә икенче өлеше Аллаһтан дога сорыйбыз. Иһдина сиратал мустаким дип. Безне туры юлдан алып бар. Ягъни иң кименнән 17 тапкыр сорыйбыз фараз намазда, 12 рәкәгатьне өстәсәк сөннәтне 29 тапкыр сорыйбыз. Һәм өч витрны өстәсәк 32 тапкыр Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз, безне туры юлдан алып бар дип. Ягъни рухи юлдан инде Аллаһ Тәгалә безне шушы юлдан алып бар. Пәйгамбәрләр юлыннан, шәһидләр юлыннан, галимнар юлыннан, изгеләр юлыннан дип без Аллаһтан дога сорыйбыз. Гел сорыйбыз шуны инде. Хәт еще таравихта күпме сорыйбыз, 20 рәкәгать өстәсәк еще. Шуның өчен әйтелгән Аллаһ Тәгаләнең күк ишегенә шакыгыз күбрәк дигән. Күбрәк шакыган саен ул ачылыр. Күбрәк, күбрәк Аллаһ Тәгаләдән сора кирәк. И менә бу намазда без дога сорыйбыз. Аннары намазда дога сораганда киңәш ителә сәҗдәдән сәҗдәдә сорарга инде. Субхан Раббил Әгъла әйткәннән соң өч мәртәбә аннары рөхсәт ителә инде үзебезнең тел белән дога сорарга. Нәфил намазда да, сөннәт намазда да, фарыз намазда да сорасаң була. Аннары намаз ул Аллаһу акбар дигән сүз белән башланып, сәлам белән тәмамланган, билгеле бер сүзләр әйтеп һәм хәрәкәтләр эшләп Аллаһка гыйбадәт кылу. Менә намазның мәгънәсе шул. Аллаһу акбар дип баштык, сәлам белән бетә инде. Без керәбез Аллаһу акбар дип, тәкбиратул ихрам әйтәбез. Тәкбиратул ихрам дигән сүз запрещающий тәкбир дигән сүз инде. Нәрсә дигән сүз бу? Аллаһ Акбар дип кердек, все, безгә уже харам. Башка эшне эшләргә инде. Только намаз. Анда телефон алыргамы, кеше белән сөйләшергәме, ашаргамы, или берәр кеше шакыймы, уже намаздан чыгара ярамый. Сәлам биргәнчә хәтле. Намаздан чыгара ярый бик экстренный случайда гына. Мәсәлән, берәр кеше, ну, пожар башланды икән, или бала, мәсәлән, каядыр утка керә, мәсәлән, менә шул вакытта чыгара була. И тахаратны югалткач, без намаздан чыгабыз. Тахаратны югалтып була намаз укыганда ике случай инде. Беренчесе, алдан арттан бер нәрсә чыкса кешенең инде. Һава чыксамы, сидек чыксамы, тизәк чыксамы, тахарат бозыла. Син намаздан чыгып китәсең. Яндары икенче очракта бозыла намаз, кычкырып көлсәң. Ягъни елмайсаң намазны бозмыйсың, но кычкырып көлсәң намаз эчендә намазны да бозасың, тахаратны да бозасың. Яңадан тахаратны яңартып намазга басарга кирәк. Ягъни тахарат алгач кычкырып көлү ярый, бозмый тахаратны. Ә намаз эчендә кычкырып көлсәң, тахаратны да боза, намазны да боза. Сәлам биргәнче инде. Сәлам биргәч, уже кеше свободный инде. Ул может э, тасбих тартырга, телефон шалтыраса, телефоннан да алырга мөмкин инде. Ягъни уже анда уже кеше э, буш дип әйтә, свободный. Ә намаз эченә кергәч, юк. Син уже все Аллаһ белән сөйләшәсең, син Аллаһ белән элемтәгә кердең. Аннары намаз һиҗрәткә хәтле якынча ел ярым кала Исра һәм Миграҗ кичәсендә фарыз була. Ягъни безнең э, һиҗрәт календаре бар, һиҗри дигән. Бар милади. Милади календарь ул менә бу теге кояш календаре инде. Январь, февраль, март анда 2025 ел хәзер. Һиҗри календарь бу бар ул мусульман календаре. Һиҗри календарь мусульманнар Мәккәдән Мәдинәгә күчү белән шуннан башланды, как бы календарь башладылар инде. И менә бу календарь башлаганчы, һиҗри елына хәтле ел ярым дип килә, намаз фарыз кылынды. Мигъраҗ кичәсендә. Мигъраҗ кичәсе ул Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу күккә очты. Дөньяда яшәгәндә инде. Ягъни Аллаһ Тәгалә аңар бер шундый хайван кебек бер әйбер җибәрде күктән, бурака дигән. И шушы бурака утырып, Мәккәдән Мәдинәгә моментально очты. Әй, ялгышам. Мәккәдән Иерусалимга очты. Иерусалимда анда Әл-Акса мәчетендә Аллаһ Тәгалә бөтен пәйгамбәрләрне җыйды. 124 пәйгамбәр. И Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу имам итеп бастырдылар, и анда алар намаз укыдылар. И шушы шушы вакыйгадан соң Аллаһ Тәгалә Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу шушы бурака белән моментально җиденче күккә күтәрде. И ул Җибраил фәрештә белән дә бергә очтылар анда җиденче күккә инде. Җиденче күкнең самый предел лотоска хәтле килеп җитте дип килә Коръәндә. И анда анда Аллаһ Тәгалә белән сөйләште. Анда килә на расстояние с лука дип, ул күпме була, ул мин белмим, ук белән аткан расстояние белән или укмы, моны хәтлеме, белмим анысын инде. Ана сорадылар, син Аллаһны күрдеңме соң дигәч, ничек мин аны күрәм ди, аннан бит бик көчле нур чыга ди. Пока без бу дөньяда яшибез, без Аллаһны күрә алмыйбыз берничек тә. И хәтта Муса пәйгамбәр Аллаһ Тәгаләдән Коръәндә килә, ул сорады, Я Раббым Аллаһ, үзеңне миңа күрсәт дигәч, Аллаһ Тәгалә тауга үзенең йөзен ачты, и ул тау, тау юкка чыкты, вдребезги. Э, Муса пәйгамбәр аңны югалтты инде. Аннары аңа килгәч, Аллаһтан гафу сорады. Ягъни без бу дөньяда яшәгәндә Аллаһ Тәгаләне күрә алмыйбыз. И Аллаһ Тәгалә анда Миграҗ кичәсендә кушты 50 намаз укырга. Әгәр дә безгә 50 намаз укыйсы булса, мин караган идем, примерно 25 минут саен намаз укыйсы булыр иде безгә. Аннары ул алтынчы күккә хәтле төшкәч, анда Муса пәйгамбәрне очратты. Муса пәйгамбәр белән э, сөйләште. Муса пәйгамбәр әйтте, нәрсә әйтте ди, менә 50 намаз укырга кушты ди. Муса әйтте, бер Аллаһтан сора ди, киметсен, киметсен дип. Чөнки 50 намаз алар синең өммәтен күтәрә алмый ди. Минекен дә күтәрә алмады, дип әйтә ул. И ул барып, Аллаһтан сорады, Аллаһ та киметте. Әйтә алмый, күпме киметте, ун намазгамы или яртылашмы, истә түгел инде. Но берничә мәртәбә шулай менде, төште, менде, төште, бишкә хәтле калды. Аннары Муса әйтте, ничә дигәч, биш намаз. Муса әйтә, бар, тагын Аллаһтан сора, ди, биш ул күп була, ди. И Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу әйтте, мин Аллаһтан сорарга ялам инде, ди. И шулай итеп биш э, намаз калды. И биш намаз 50 намазга тиң була савабы, савабы белән инде. 10 мәртәбә Аллаһ Тәгалә арттыра шушы намаз намазның савабын. И менә шундый вакыйга була инде. Ислам динендә аның дәрәҗәсе бик зур. Чөнки ул диненең биш баганасының берсе булып санала. Ягъни шушы Аллаһ Тәгалә пәйгамбәрне өскә күтәрде, и шушы намаз өчен дип күтәрде инде. Мәсәлән, бер хәзрәт әйтмешли, әгәр дә президент берәр нинди берәр кешегә бик очень э, мөһим, важный хәбәр бирәсе килсә, ул турыдан-туры әйтә ди. Ягъни посредник аркылы түгел, үзенә чакыра ди, Кремльгә ди, и анда аңар хәбәр бирә ди. Ана колак та нәкъ шулай ук бик важный хәбәрне Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу өскә күтәреп, аңар намаз укырга кушты. И менә бу намаз ул безнең өммәткә зур нимәт булып санала. И без Аллаһ белән биш намазда сөйләшәбез, элемтәгә керәбез. Шуның белән ул үзеннән бер нигъмәт булып санала инде ул. Ул адәм баласының Аллаһка ышануының, аңа буйсынуының бер күрсәткече булып тора. Аллаһ Тәгалә кеше ышанамы, ышанмыймы? Менә ул бер күрсәткече. Намаз укый, Аллаһка ышана, намаз укымый, белеп булмый. Ышанамы, ышанмыймы? Ә намаз ул понятно уже, то, что ул бер күрсәткече булып тора. И хәтта киңәш ителә итне, менә хәләл ит 100% булып санала шул, намаз укучы чалса. Ә намаз укымаучы чалса, монда икеле. Хәләлме, хәләл түгелме ул? Чөнки теге кешенең иманына кайта. Ул шушы иманның алты баганасына ышанамы, юкмы? Например, үлгәннән соң терелүгә ышанамы, юкмы? Әле ул әйтә икән, икән анда барып кайтты дип әйтә икән, бисмиллаһи Аллаһу акбар дип чала икән, аның ите хәләл түгел. Ул мусульман өммәтенә саналмый. Мусульман өммәтенә саналмагач, аның ите хәләл була алмый. Шуның өчен намазсыз, э, намаз укымый торган кеше ит чала икән, икеле, хәләлме, хараммы ул белеп булмый. Шуның өчен намаз укучының чалганын ашасан, сам яхшы шул була, шул хәләл санала инде. Ягъни ит хәләл була, менә мусульман чалса, бисмиллахи Аллаһу акбар дип чалса, Ягъни, э, муенны чалса инде имеется в виду. Ток белән үтерсә ярамый, ул үләксә булып санала. Или үлде икән, үзенең үлеме белән берәй ничек, ул да аны ашарга ярамый инде. И шулай Аллаһ Тәгалә русат итә, ике дин, дин әһеле чалса да, аны русат итә, аны ашарга хәләл була ди. Коръәндә аят бар шундый. Әгәр дә христиан яисә ягуди Аллаһ исеме әйтеп чала икән, син минем Богы дип, ул хәләл санала. Но шарты ул Аллаһ исеме әйтергә тиеш. Гайсә пәйгамбәр исеме түгел. Чалганда инде. Коръәндә аят бар, аңар дәлил бар аңар. Так. Аннары Мухаммед пәйгамбәр саллаллаху әйтә, эшләрнең иң биеге ислам, Аллаһка буйсыну. Аның нигезе намаз һәм аның Аллаһка буйсынуының иң югары дәрәҗәсе Аллаһ юлында көрәшү диде. Намаз Мухаммед пәйгамбәр саллаллаху әйтеп калдырган иң соңгы васыять. Үлер алдына Мухаммед пәйгамбәр саллаллаху шулай дип әйтә. Намазга, намазга игътибар итегез һәм колларыгызга карата яхшы мөнәсәбәттә булып, Аллаһның газабыннан сакланыгыз. Бу хадисны Абу Дауд китерә. Ягъни Мухаммед пәйгамбәр саллаллаху соңгы васыяте үлем алдына намазга, намазга диде инде. Бу соңгы васыять пәйгамбәрнең. Менә әйттек бит инде, мәсәлән, әти, әни, мәсәлән, үзенең улына васыять итеп калдыра икән, кызына. Ул васыять бик зур игътибарга, э, без аны игътибарга алабыз. Без аны үтибез. Ә бу Аллаһ Тәгаләнең илчесе әйтте, намазга игътибар бирегез, намазга, намазга дип инде. Шуның өчен э, намазны безгә сакларга кирәк, үз вакытында укырга кирәк. Әгәр дә без җомгага керәсебез килә икән. Ул оҗмахның билеты. Оҗмахка керер өчен кирәк намаз, ул билет оҗмахка керергә инде. Ураза шунда ук керә, хаҗ шунда ук керә инде. Субханакаллаһ бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.